Хайырлы сәгатьтә, хөрмәтле җыр-моң сөюче тамашачыларыбыз. Һәр барчагызны ихлас күңелдән ямьле яз мизгеле белән котлыйбыз. Яз сулышы һәр берегезгә яңа көч, дәрт, омтылыш, ышанычлар алып килсен. Ә хәзер редакциябызга килгән хат юлларына күчәбез. Тәүге котлау хаты Розилә Тимершай кызы Багаувага атап язылган. Бакалы районы Туктагыл авылында туып үсеп, бүгенге көндә югары яркәйдә яшәүче сөекле тормыш иптәшем, иң кадерле, газиз әниебез, картыебыз Розилә Тимершай кызы Багауваны иң матур бәйрәме 60 яшьлек юбилее белән кайнар котлыйбыз. Кадерлебез 1960 елның 4 мартында 6 балалы ишле гаиләдә 4 сабый булып дөньяга килә. Шуңа күрә ул тырыш, эшсөяр, ачык күңелле, туган җанлы, сөйкемле зат. Күпләргә хас булганча, безнең кадерлебез дә гап-гади тормыш юлы үтә. Балалар бакчасы, мәктәп еллары. Бу тормыш мизгелләрендә шатлыгы да, хәсрәтле минутлары да күп була аның. Яшьлек елларының иң матур мизгелендә 1979 елның ноябрь аенда Бакалы районы Мулланур авылы егете Гали Хәсән улы белән әнибез тормыш юлларын бергә бәйлиләр. Бер артлы булып көтеп алган мәхәббәт җимешләре, олы кызлары Рәзинә, уллары Радик һәм төпчек кызлары Гүзәл дөньяга аваз салалар. Әти-әнибез тормышның кадерен белеп, бер минутны да бушка сарыф итми, һәр эшне киңәшләшеп, һәр сүзне бер-берсенең карашыннан аңлап, терәк, таяныч булып яшиләр. Әниебез күп еллар май заводында, кинотеатрда һәм ведомстводан тыш сак хезмәтендә эшләп, хаклы ялга чыкты. Хәзерге көндә без үзебез дә әти-әниләр. Аларны бәхетле карт әти, карты итеп, берсеннән-берсе матур аныклар бүләк иттек. Әниебез бер минутын да бушка уздырырга яратмый. Куллары алтын аның. Ул бәйләгән бәйләмнәр, төрле искиткеч матур бизәкле чәчкәләр безнең туган йортны гына түгел, бар туганнарның да өйләренә ям биреп, бар дөньяны бизиләр. Олы җанлы, һәр вакыт киңәшкә, ярдәмгә әзер тормыш иптәшем, тәмле ризыклар белән безне сөендерә, матур гөлләр үстерә, дөньяны бар якапта бизи. Кадерлем Розилә, иң якынлы, иң сөйкемле, якын кешебез. Сине туган көнең белән котлап, иң изге, якты, матур теләкләребезне юллыйбыз. Имин тормыш, ныклы сәламәтлек, күңел тынычлыгы, кайгы хәсрәтсез көннәр, ак бәхетләр, безнең һәм оныкларыңның күңел җылысын тоеп, игелекләрен күреп, бәхетле озын гомер кичерүеңне телибез. Киләчәгең җыр кебек матур, кояш кебек якты булсын. Кадерле әниебез, син бар күңелеңне безгә, балаларыңа, аныкларыңа өләшеп, күпләргә үрнәк гомер юлы үтәсең. Әтиебез белән сокланырлык итеп яшисез. Без сезнең белән горурланабыз. Син безнең киңәшчебез, таянычыбыз. Киләчәктә дә туган йортыбызга ям биреп, кадер-хөрмәттә, мул тормышта бәхетле гомер кичерергә насыйп булсын. Кадерләп үстергәнең алтын киңәшләрең өчен зур рәхмәт сиңа. Кулларыңнан синең гөлләр тама, тырышлыгың бар да үзеңнән. Шулай һәрчак бәхетле бул дибез, нур сибелсен синең йөзеңнән. Язлар гына бүләк итәдер ул бу дөньяга синдәй затларны. Рәхмәтләргә кушып кабул итче йөрәктәге барлык назларны. Сине яратып, иң изге теләкләр белән тормыш иптәшең Гали, балаларың Рәзинә, Аяз, Радик, Ленара, Гүзәл, Илгиз, оныкларың Данил, Камил, Радим, Вадим, Данир, Айгиз, Эльвина.
Hürmetli Розилә Тимершаев кызы, biz de sizне күркәм юбилейгыз белән ихлас күңелдән котлыйбыз. Киләчәктә дә сезгә бәхеткә күмелеп, һәр килгән көнгә сөенеп, озак еллар буе туган көннәрне гөрләтеп түгәрәк өстәлләр артында гаиләгез белән гел-гел бергә үткәрергә язсын. Туган көнегез, юбилейгыз котлы булсын. Uzak kurmi tursam күңелеме тула, Ұшар құштай жаным талпына. Нидер жетмей кебек күннәремә, күңелгәем үзелеп сагына. Тырышасың битсин, безнең өчен барсын эшлисең. Әни бәгърем диеп, кадерләп яшибез. Йөрәкләрнең Сүзләр белән дәшәбез. Шатлык куанышта яшәп, балкып килсен гомер язлары. Олы хөрмәт хисе